Iki yigitimizni so'nggi yo'lga uzatırga deb jıyıldık. Elbette bugünkü kunda indi alар bizning ko'nglimizda мәңгіге saqlanırlar. Men аларның семьяларының, туганнарының барысында кайгылары өчен күңелемнән уртаклашам. Әниләренә, тормыш иптәшләренә, балаларына, барлык туганнарга Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен инде. Егетләр, тыныч йоклагыз, урыннарыгыз җумакта булсын. Туганнарыгызның, тормыш иптәшләрегезнең бәхетен алып китә күрмәгез. Sözünü Tatarstan Respublikası Devlet Sovetı Deputatı, Tatarstan Respublikası Devlet Sovetı'nın İktisat, İnvestitsiyalar hem İşkuarlıq Komiteti Reisi Şafigullin Lutfullah Nurislamoğlu'na tapşırağız. Hürmetli avuldaşlar, biz bütünde kişitte, eski kişitte, yanga kişitte simitbaşlar, çıkarlar bir kişiler. Bir yaktan ağır kaygı, avulda büyük ağır kaygı bu. Yaşlarını bulaytıp uzatу, almasını, kendisini soңғы yılga uzatу. Saat 9'dan erте bilen basıp duram, parayım, kalık, jıyıldı, көп келді, bana kazana bir zor rahmet. Rüstem Nurgaliç, Minnehanov isiminden, Halit Hayruluş Muhammed'in isiminden, ağır kaygısını, tuğanlar, turmuş iktişleri, enilerin, ortaklaşam, ağır kaygısını ortaklaşamız. Мен өзімге генә хас нәрсәне бер генә минут сөйләп китәм. 1943 елда минем абый 22 yaşında Попасный дигән шәһәрдә Украинада үлеп калды. Ул анда күмелгән. Аның исемен Лутфулла дип миңа биргәннәр аның исемен. Безгә хәзер Алмаз эчендә, Фирдус эчендә балаларны аякка бастырып бергә яшәргә. Безнең вазифалар, алар үзләренең вазифаларын үтәделәр. Ил алдында. Хәзер ил, администрация, Министерство обороны, хөкүмәт булышырга тиеш. Хатыннарына, балаларына аякка басырга кайгыларыгыз зур. Без әле күп җыелдык. Соңгы көннәрдә 7-сендә, 40-ында Алла берсә бергә билешеп, дуслашып, булышып яшәргә кирәк. Алла берсә. Нәрсә дип әйтим? Авыр тапшырлар җиңел булсын. Җимакта булсыннар, җегетләр.